Саумыгыз, кадерле достар, бүгін якшәмбегә карамастан башкорттар футбол уйнарга иртәнге 9-дан ук килделәр. Бүгенге уеннар бик кызык үтте. Командалар нык әзерләнеп килгән. Һеҙҙең команда нисек атала? Шторм. Һеҙ был турнирга нисек заявиться итергә булдыгыз? Ең беренче күреп калдык та группаны. Что в Мәскәүдә башкорттар футбол уйный. Бик күп уйлап тормай сразу соглашаться иттек. Һин воротала бәләкәй сактан тораңмы, или обстоятельства карап яңы үҙең торырга булдыңмы? Мин воротала алдан да торганым бар. Гимназияда 4 ел буе тордым. Уфала күп ярыштарда еңгән бар. Но миңа ул непривычное дело. Привычное дело. Бик һәйбәт уйнайһығыҙ, молодцы.